Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Шолулар юлларда һәм тротуарлардагы бузлавыктан зорлана, моның сәбәбе нидә? Йор шолуда яңа ел козы ярминкәләре старт алды. Итле продукция нинди бәядән сатыла? Яктылыклар яңа ел программасы һәм башкалар Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысы кабзылды. Бүген Чоллыда бузлы яңгыр нәтиҗәләрен бетерәләр. Узган ялларда начар һава торышы күзәтелде. Чоллылар юлларда һәм тротуарлардагы бузлавыктан зорлана. Мондый һава шартлары машина йөртүчеләр өчен генә түгел, җәяүлеләр өчен дә куркыныч ди шәһәрдәшләребез. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бузлы яңгыр нәтиҗәләренә каршы көрәшкә берничә дистә махсус техника берәмлеге эшли. Коммуналь хезмәтләрдә тик утырмый. Машина йөртүчеләр эшнең күп булуын белә, юлларны чистартып өлгермәүләрен аңлыйлар. Шуңа күрә әкрен генә йөрергә тырышалар. Ну, әзрәк чистартырга кирәк инде. Лужалар бит ана. Юл кашык кебек. Җәяүлеләргә дә сак йөрергә туры килә. Һава торышы нәтиҗәләреннән пенсионерлар аеруча зыян күрә. Юлларга ком сибелгән, ләкин бу гына җитми диялар. Бик коркыныч инде, ылы кешеләргә бик коркыныч. Менә квартплаталар түләргә кирәк, шунда барам. Юлларны чистарту тәүлек буе алып барыла, автомобильчеләрне тизлек режимын үтәргә һәм урамнарда өстәмә кыенлыклар тудырмас өчен эшләүче техника зур игътибар бирергә чакыралар. Азилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезнең бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шәһәр мәктәпләрендә генераль җыештыру үткәрелде. Сылкын тию аурулары таралуын туктату өчен барысы да эшләнелә. Тулырак халдагы материалда. Биология укытучысы Вера Алексашечкина мәктәпкә гадәттәгечә иртәнге сәгать 8-гә килде, ләкин укучыларга яңа тема сөйләү өчен түгел. Аның расписаниесында кабинетны генераль җыештыру, идәннәр, өстәлләр, урындыклар барысы да хлор белән эшкәртелә. Шулай ук бактерияләргә каршы торырга суган ярдәм итә. Он выделяет в атмосферу фитонциды. Это такие летучие вещества, которые помогают нам тоже бороться с вредной флорой. Бу чаралар инфекция алга таба таралмасын өчен ясала, чөнки Чоллыда 95 сыйныф бүленештә. Бүген Шимбә мәктәбебездә зур җыештыру оештырдык. Коридорларда, уку бүлмәләрендә, ашау залларында, техник бүлмәләрдә дезинфекция чараларын кулландык. Дезинфекциялар өчен без хлор таблеткалары, кер сабыннары кулландык. Өстәлләрне, идәннәрне кат-кат сөртеп чистарттык. Бүгенге Шимбә көнендә укучыларның проект эшчәнлеге дип игълан ителде. Шуңа күрә балалар алдан алдылар проектлар өчен темалар. Укытучылар балаларга өйдә мөстәкыйль эшләү өчен биремнәр бирде. Мәктәпкә индивидуаль консультация алу өчен берничә укучы гына килде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Якты утлар шәһәрнең иҗат коллективларыннан яңа ел программасы мэр белән Кыш бабайның котлау сүзләре. Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысын ачу турында безнең сюжетта карагыз. Азатлык мәйданындагы төп чыршы ачылышында салкынча һава торышы иде һәм матур гына кар явып торды. Бәйрәм программасын карарга дуслар белән күңел ачарга олылар да, балалар да килгән. Ой, нам очень нравится. Мы вышли придать себе прекрасное настроение, погулять, и погодка прям самое то, что нужно. Да и площадь у нас какая красивая. Бәйрәм кунакларының һәрберсе бер-берсенә бәхет, сәламәтлек һәм иминлек тели. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык булсын. Теләкләр шул исәнлек инде, саулык. Безгә башы берәбер дә кирәк түгел инде. Чтоб менә бу вируслар, ниләр, бүтән чирләр бетсен. Мин бүтән шәһәргә шатлык, сәламәтлек һәм әйбәт яңа ел телим. Яңа ел белән ура! От всех челнинцев дружно скажем: С наступающим Новым годом! Розалия Фахретдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Йор Чоллыда яңа ел козы ярминкәләре старт алды. Продукцияләрне төзүче стадионы янында ипподром һәм Южный агропаркы территориясында сатып алырга мөмкин. 25 тоннага якын кош ите китерелгән. Алар нинди бәядән сатыла? Тулырак алдагы материалда сөйләрбез.
Махуб Рахмановлар гаиләсе казлар үрчетү белән 20 елдан артык шөгыльләнә. Аларны ярминкәләрдә саталар. Әйтик, быел казның килограммы 600 сумга төшәчәк. Алдагы елларда ул 450-500 сум булган. Бәяләр үзгәрә, әмма сыйфат үзгәрешсез кала дип ышандыра Венера Махуб Рахманова. Ашатуда кыйммәт, ләкин инде үткән елгыга караганда быел безнең ашату бәяләре бик артты дип әйтмәс идем. Чөнки былтыр безнең корылык булу сәбәпле бит инде бодайларның бәясе 18 сумга җиткән иде килосы, ә быел инде 12-13 сум булды. Фермерлар бәяләрне күтәрүнең берничә сәбәбен атыйлар. Ягулык кыйммәтләнде, инфляция арту, эшчеләргә кул хезмәте өчен күбрәк түләргә кирәк. Елдан ел бөтенләй бер арта бит. Ит арта. Причинасы бар инде. Эшләр трек кирәк бит. Рабочийларга түләргә кирәк бит. Кулын җылкырга кирәк. Җылкыткан өчен түлибез бит. Үзебез генә җылкып бетереп булмый. Хәер, сораштыручыларның күбесе бәяләргә төрлечә карый. Безгә пенсионерларга, конечно, кыйбатрак инде. Шуңа да карамастан аласың инде. Без ел сайын казалабыз шулай, потому что монда бунабыз 550 алдык килосын. Бик әйбәт. Нормально. Ел сайын жаңа елга алабыз. Һәр елны шулай буга инде. Былтыр да шул калган инде, әзгенә эшсезрак алган иде былтыр. Бу елда шул инде. Bütün evri kıymet bütün нәрсә шәтәсен хәзер. Сүз уңайыннан фермерлар тагын бер серне ачтылар. Алар ярминкә азагында бераз ташламалар ясыйлар. Казның килограммын хәтта 550 сумга да алырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. В Дельфинарии новогодняя шоу-программа «Гринч. Похищение Нового года». Это незабываемое костюмированное шоу с яркими персонажами. И, конечно, дельфинами и морскими котиками. Впервые на сцене морская львица Роза. Не пропустите! Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.